И матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Шәһәрнең Бердәмлек китапханәсендә узучы бер генә татар чарасы да Тукайның Туган тел шигырен укымыйча узмый торгандыр. Бүген биредә районнарда Кандалый әсәрләрен укуда җиңеп чыгучыларны бүләклиләр. Нәтиҗә безне куандыра. Өлкәбезнең унлап районыннан әлеге конкурска эшләр килделәр. Видеоязмалар килделәр. Шушы видеоязмаларны карап, сайлап, без җиңүчеләрне билгеләдек. Укучылар шигырьләрне аңлап, матур итеп сөйләделәр. Димәк, укытучылар укучыларны өйрәтүгә зур күп көч куйганнар. Димитровград шәһәренең Габдулла Тукай исемендәге татар мәктәбе укучысы Салман Сынагатуллин җырлау буенча илкүләм бик күп бәйгеләрдә җиңеп чыккан күп санлы лауреат. Ул бүгенге шигъри ярышта да сынатмады, беренче урынны алды. Сәлам яздым сиңа, җаным, җитәрме? Бу хат берлә арада сүз бетәрме? Сәлам яздым сиңа, җаным, ике күз. Сәннең хәсрәтдин саргайды нурлы йөз. Соңгы елларда өлкәнең татар автономиясе Сембер төбәгендә туган һәм яшәгән шәхесләрнең иҗатын һәм тормыш юлын өйрәнү буенча мәктәпләрдә планлы эш алып бара. Биредә аеруча җирле язучыларның иҗатын өйрәнүгә зур урын бирелә. Рус мохитында яшибез бит инде, гаджетлар заманасы дип әйтәбез. Шуңа карамастан, менә балаларны әдәби уку белән кызыксындырабыз. Китапларны балалар укыйлар. Аннары соң менә дәрестән тыш чараларда менә без аларны анализлыйбыз, әдәби әсәрләрне. Сөйлиләр балалар. Безнең дисклар бар, рус телендә, татар телендә, инглиз телендә. Шул дискларны тыңлап, татар сүзләрен аңламасак, русча аңлыйбыз, русча аңламасак, англиз телендә аңлыйбыз. Шулай итеп эшлибез. Быел китапханәдә беренче тапкыр рус шагыйрьләренең әсәрләрен татар телендә уку кичәсе дә күпләрдә зур кызыксыну тудырган. Күпчелек малайлар һәм кызлар Пушкин әсәрләрен сайлаган. Кайберләре аның әкиятләрен сәхнәләштереп тә күрсәтте. Китапханәгә йөрүче балалар Алтын балык әкиятен әзерләгән. Укытучылар Пушкин шигырьләрен татар телендә өйрәнү күпкә җиңелрәк, диләр. Александр Сергеевич Пушкин Кышкы кич. Кышкы давыл уруыннан карлы иярмә ясый. Я ерткыч кебек улый ул, я бала кебек елый. Я искергән өй башында кинәт саламны шаулата, я сыналган юлчы кебек Тәрәзәне шыкылдата. Ульяновск өлкәсе Мәгариф һәм тәрбия министрлыгының баш белгече Әлфия Әбетдинова белдергәнчә, яңа уку елында татар шагыйрьләренең әсәрләрен чуваш, мордва, удмурт һәм башка телләрдә сәнгатьле уку буенча ярыш уздыру да планда тора. Ульяновскидан Рәмис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.